عن ابن عباس خبر итә. Анна Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям قال, Аллаһның илчесе бер вакыт әйтте: "Лаганаллаху ман забаха ли гайриллах." Аллаһтан башкага багышлап курбан чалган кешене Аллаһ ләгънәт кылсын. Лаганаллаху ман гайяра тахумал ард. Җир шикләрен алмаштырган кешене Аллаһ ләгънәт кылсын. Лаганаллаху ман камахал агмаган сабил. Сукыр кешегә ялган юл адаш күрсәткән, ягъни сукыр кешене адаштырган кешегә Аллаһ ләгънәт кылсын. Лаганаллаху ман сабба ва фи риваятин гакка валидайхи. Әти әнисен сугышуны, әти әнисен сугышуны һәм әти әниләр икенче риваятта әти әнисен тыңламаучы кешене Аллаһ ләгънәт кылсын. Лаганаллаху ман тавалла гайра мавалих. Һәм инде кул булып, аны хуҗасы иреккә җибәргәннән соң куллыктан азат итеп, үзен башка кешегә нәсипләгән, үзен башка кешегә беркеткән кулны Аллаһ ләгънәт кылсын. Лаганаллаху ман вака алейхи бахиматин. Хайваннар белән якынлык кылучы кешене Аллаһ ләгънәт кылсын. Лаганаллаху ман гамила гамала кауми Лут. Лут халкы кылган гамәлне кылучы кешене Аллаһ ләгънәт кылсын. Лаганаллаху ман гамала гамала кауми Лут. Лаганаллаху ман гамила гамала кауми Лут. Һәм Пәйгамбәр 2 тапкыр 3 тапкыр әйтте, Лут халкы кылган гамәл кылучы, ягъни Лут халкы кылган гамәлне кылучы кешене Аллаһ ләгънәт кылсын. Аллаһ ләгънәт кылсын. Бу хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, беренче Аллаһтан башкага багышлап курбан чалучы кешене Аллаһ ләгънәт кылсын. Аллаһтан башкага курбан чалучы кеше ул ширк кыла. Ул ширк кылучы. Бу ни гамәл ширк, чөнки курбан чалу ул гыйбадат. Һәм кимдә кем нинди дә булса гыйбадатны Аллаһтан башка нәрсәгә, башка кешегә тапшыра икән, мондый кеше ширк кылды. Мәңгелек утка ләгүче гынах ясады. Мәңгелек утка ләгүче гынах ясады. Бүген кеше субханалла әллә кайларга барып, нинди Болгарларга барып, әллә кайларга барып, белләр әүлияләргә барып, сарыклар чалып, курбан чалып кайталар. Бу ширк. Бу ширк, мондый кешене Аллаһ ләгънәт кылды. Һәм ләгънәт кылу дигән сүз ул Аллаһның рәхмәтеннән ерагаю. Аллаһның рәхмәтеннән мәхрүм, ягъни ләгънәт кылсын дигән, ягъни Аллаһның рәхмәтеннән мәхрүм булсын. Аллаһның рәхмәтеннән ерагайсын. Шуңа күрә Аллаһ курбанны чалганда бары тик Аллаһ өчен генә чалырга ярый. Бары тик Аллаһ өчен генә чалырга ярый. Икенче әйтте, Аллаһ ләгънәт кылсын кем җир шикләрен алмаштыра. Менә бүген күршең белән бакча шиген алмаштырып куйдың икән, бер сөям хәтле булса да, димәк сиңа Аллаһның ләгънәте киләчәк. Бер сөям булса да алмаштырып куйдың икән күршең белән бакча шиген, ягъни башка шикләрне, сине Аллаһ ләгънәт кылачак. Икенче бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кем бу дөньяда бер сөям хәтле булса да җир шиген алмаштыра икән, кыямәт көндә аңа 7 кат җирне муенына элеп куячаклар. 7 кат җирне муенына элеп куячаклар. Үзгәртә, кем җир шикләрен үзгәртә икән, дөрес. Шуннан соң Пәйгамбәрбез әйтте, сукыр кешене адаштырган кешегә ләгънәт кылсын диде. Сукыр кеше ягъни ул мохтаҗ, ул юлны күрми. Һәм кемдә кем аны адаштыра икән, аңа дөрес күрсәтми икән, бу кешегә ләгънәт була. Так да? Шулай ук, мәсәлән, бүген кешеләрне адаштыручылар туры юлдан шушы хадискә эләгәләр. Туры юлдан кешеләрне, ягъни гыйлем буенча, дин буенча кешеләрне адаштыручылар да шушы хадискә эләгәләр. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Аллаһ ләгънәт кылсын әти әнисен сүгүче кешеләргә. Әти әнине сүгүче, ягъни нинди начар сүз бар, әти әнигә начарлык китерә торган сүз әйтәсең икән, димәк син Аллаһның ләгънәтенә эләгәсең. Һәм шулай ук әти әнисен тыңламаучы кеше. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кулын иреклеккә җибәргән хуҗасы, ягъни кул булып, аны хуҗасы иреклеккә җибәреп,
Шуннан соң үзен башка кешеләргә нәсеп итә икән, мондый кулны Аллаһ ләгънәт кылсын. Кыл. Әгәр аны хуҗасы азат итсә дә кыллыктан, бу хуҗасы аңа мәңгелек булып кала, аның варисе булып. Ягъни хәтта бу кул үлсә дә, шуннан соң бу кеше үлсә дә, азат иткәннән соң дагы аның байлыгы кемгә кала? Аның хуҗасына кала. Шуңа күрә әгәр ул бүтән кешегә үзен беркетә икән, мондый кешене Аллаһ ләгънәт кылсын диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Шулай ләгъаналлаһу ман вақага аля бахима, шулай хайваннар белән якынлык, Аллаһ асын якынлык кылучыны Аллаһ ләгънәт кылсын. Һәм ләгъаналлаһу ман гамила гамала кауми Лут. Һәм өченчесен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям 3 тапкыр кабатлап әйтте. Кем Лут халкы кылган гамәлне кыла икән, мондый кешене Аллаһ ләгънәт кылсын. Лут халкы нинди гамәл кылды? Ирләр белән йокладылар. Ирләр белән якынлык кылдылар. Бүгенге көндә бу хәл тарала бөтен дөнья, галәм буенча, хәтта безнең якларга да килә. Аллаһ сакласын. Бу бик пычрак, куркыныч гамәл һәм Пәйгамбәребезне 3 тапкыр кабатлады. Мондый гамәлнең нинди авыр икәнен белү өчен әйләнеп кайтыйк. Лут халкын Аллаһ үтерде, юкка һәлак итте. Ни өчен? Шушы гамәл кылган өчен. Ибн Кәсир рахимахуллаһ, ягъни Коръан тәфсирләүче, Коръан тәфсирләгәндә әйтә. Җибрил галәйһиссәлам килгән шушы халыкны Аллаһның әмере белән юк итәр өчен бер канаты белән шушы Лут халкы торган шәһәрне, шушы җирне бер канаты белән алып, хәтта килә, аның канатында анда аларның агачлары да бар иде, аларның өйләре дә бар иде, аларның этләре, хайваннары үзләре бар иде. Һәм ул шушы канаты белән шушы халыкны хәтта 7нче кат күккә хәтле күтәрә. Ягъни 7нче кат күккә хәтле күтәрә һәм килә, хәтта әтәч тавышларын, хәтта эт тавышларын шушы 7нче какта булган Аллаһның мәхлуклары, ягъни фәрештәләр ишетәләр. Шуннан соң шушы бийеклектән Җибрил галәйһиссәлам шушы халыкны әйләндереп җиргә бәрә. Шуннан соң җиргә бәргәннән соң әле үсләренә җәһәннәмнән ташлар төшә. Шуңа күрә бу бик куркыныч гамәл һәм мондый гамәлдән ерак булырга тиеш. Ягъни ир кешенең ир кеше белән якынлык кылуы, шулай ук монда бу хәдискә керә, ирләренең хатыннары белән арткы яктан якынлык кылулары Аллаһ сакласын. Һәм инде бу Аллаһтан сорыйбыз, Аллаһ Субханаһу ва безне шушы Аллаһ ләгънәт кылган гөнаһлардан сакласын һәм безне барыбыздан туры юлдан алып барсын.